Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның бүгенге чыгарылышында. Чиләбе өлкәсендә гомер итүче Гөлфирә Тучибаева белән таныштырырбыз. Мама у меня все время зубами мучилась, поэтому как-то хотелось людям помочь, и она как-то меня направила. Татар халкы һәм Төньяк Америка индеецлары кавымнары арасында нинди бәйләнеш бар? Һәм генофонд шашлыклары бар, генофонд тикшерәләрендә. Чүпрәленең Яңа Кәкерле авылында яшәүче Миңнулла ага Зәйнуловның алтын куллары. Менә үзем ясаган фурганка, менә шул элекке строганлылар, шул иде. Томскиның Первомайск районында татар мәдәнияте көннәре. Говорим о традициях, об обычаях, естественно, костюмы. То есть дети полностью погружены в эту тематику нынче, весь лагерный сезон. Алмата шәһәрендә Сабантуй бәйрәме узды. Аралашып йөрибез, ушы бәйрәм аркылы, Аллага шөкер, ушы көннәргә җиттек. Медицина хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Халыкара табиб көнен без дә игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Аларның әһәмиятен без аеруча катлаулы пандемия чорында тойдык. Үз белемнәрен һәм осталыкларын авыруларны дәвалауга, кеше сәламәтлеген саклауга һәм ныгытуга багышлаган ватандашларыбыз бик күп. Алар илебезнең төрле почмакларында фидакар хезмәт итәләр. Гөлфирә Тучибаева Чиләбе өлкәсе Агап районында лаеклы профессиональ табибларның берсе. Ул 30 ел элек теш табибы һөнәрен үзләштерә булган. Шул вакыттан ул авыл халкын дәвалый. Сүз Гөлдар Хафизовага. Бу минем язмышым, тормышымда урыным ди Гөлфирә Тучибаева үз һөнәре турында. 3 елдан артык Агап бистәсе хастаханәсендә стоматолог булып эшли ул. Бу һөнәргә әнисе киңәше белән килгән. Мама у меня все время зубами мучилась, поэтому как-то хотелось людям помочь, и она как-то меня направила. Көньяк Урал дәүләт медицина университетының стоматология факультетын тамамлап, башта Чиләбе өлкәсенең Красноармейск районында, хәзер инде 20 елдан артык Агап районында эшли. Табибларның тыныч, дустана мөнәсәбәте үзе пациентын дәвалый. Евгений Белоусов теше авыртуы аркасында күп стоматологларда булган. Табиб Тучибаевага танышлары киңәше белән мөрәҗәгать иткән. Все быстро, самое главное, не больно. Я даже ничего не почувствовал. Я думал, что это больно будет. И люди тоже говорят положительные слова о ней. Мне очень нравится моя специальность. С удовольствием, особенно детишек нравится лечить. Особенно, когда они радостные выходят с кабинета. Гөлфирә балаларны да, өлкәннәрне дә кабул итеп, хирургия эшендә алып бара. Кешеләрне дәваларга район авылларына да йөри. Барлык авыруларны кабул итеп, Гөлфирә Сәфәрхали кызы башка авылга юл тота. Шулай район үзәгеннән тыш стоматолог эше өчен азмы-күпме шартлар тудырылган урыннарга да бара. Человек, мне кажется, вообще счастливый, когда и на работу с радостью ходит, и домой возвращается с радостью. Это такое большое счастье. Өйдә аны якыннары көтә. Эштән соң әнисе, кайнанасы килә. Хәер, Гөлфирә ире Айрат белән әниләрен һәр уңайдан җыя. Аларны ризык тулы табы белән каршы алалар. Сугыш чоры балалары Рауза, Мәрвәрә һәм Мөршидә апаларның хәтерлесе, шагыштырасы һәм сөйнер әйберләре бар. 4 классны беткәчтендә доярка булып чыктык. Пенсияга. Алар 13 яшьтән эшли башладылар. Анда йырлый эшлисең, бала вакыт нәрсәсе авырында. Ә без ничек 4 класс биттек? Сыер саварга киттек. Сыер савармый башлагач пенсияга киттек. Вот и все. Күп итеп, озак итеп эшләдек, доярка бул. Ой, кыен булды, шундай кыен булды. Яшь чакта якын дуслар булган ике кодагый, Мәрвәрә белән Рауза апалар, хәзерге тормышларына да, балаларына да сөйнеп яшиләр. Аллага шөкер, пенсияны алабыз, балалар карыйлар, нәрсә кирәк безгә? Тучибаевларның йорты мәчет каршында урнашкан. Шит районда туып үскән Гөлфирәне рухи яктан бәйләгән урын ул. Аның нәсел тамырлары Әбләздә. Вот это место как раз у нас жил Абика с Бабаем. То есть мама у меня вот на этом месте родились. Дом стоял старенький. Потом его снесли, построили вот этот дом. Чиләгенә күрә капкасы дигән кебек, ирле хатынлы Гөлфирә белән Айрат хезмәт сөешчәнлекне балачактан күреп үскәннәр. Атим всю жизнь тракторист. А то, допустим, и в день, мал всю жизнь топтенька. У меня мал, в ночь идет пахать.
Все, шуны күрәсең бит инде. Әнем всю жизнь доярка. Троy шәһәренең ветеринария институтында укып, Айрат Тучибаев белгечлеге буенча туган авылы Әбләзгә эшкә кайта. Совхоз таркалганнан соң юл төзелешендә эшли. Хәзер Магнитогорск металлургия комбинатының известдоламид җитештерүендә хезмәт куя. Аллаһка шөкер, пока эшлим комбинат. Шунага эшләсен инде, конечно. Без комбината мы никак. Айрат һәм Гөлфират Тучибаевлар 25 елдан артык тату гомер итеп, 2 бала тәрбияләп үстергәннәр. Кызлары Әниси улынан китеп, Чиләбедә стоматолог. Уллары югары уку йортында уку белән бер үк вакытта әтисе янында эшли. Счастливый человек я. Мама рядышком. Дети, муж. Дочка живет только в Челябинске. Но мы часто встречаемся, они приезжают очень часто. Тоже вот так вот за столом собираемся. И дети, и взрослые. Хочется, чтобы рядышком были подольше они с нами. Так хорошо, что придешь домой. И чай можно попить с мамой. Утром, каждое утро бегаю к маме чай пить. Тормышта үз юлын, үз урынын табуына шат Гөлфирә Сәфәргали кызы. Яраткан кешесе Айрат белән татар авылы Әбләзгә нигез салган бабаларның лаеклы нәсел дәвамчыларын да тәрбияләгәннәр. Пациентларыннан рәхмәт сүзләре генә алган, яраткан эше белән дә бәхетле ул. Агап районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Татар халкы һәм Төньяк Америка индейцлары кавымнары арасында нинди бәйләнеш? Бу хакта берничә галимнең хезмәте дә бар. Һәм шушы темага Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музееның Заманча сәнгать галереясында махсус проекты тәкъдим ителде. Әлфия Саргин Ильясованың күргәзмәсе татарның үз билгеләнеше, башка халыклар белән генетик бәйләнешләре турында. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Аждаһа кеше, кышлар арасында яшәүче, тәненә канатлар ясалган сугышчы. Әлеге образлар ярдәмендә Әлфия Саргин Ильясованың рәсемнәре җанлана, яши башлый. Мультимедиа аша табигать белән кешенең бер бөтен булуын тасвирлый ул. Проектны төрле илләрдә Төркия, Македония, Болгария һәм Россиянең Мария, Удмуртия, Татарстан республикаларында төшерәләр. Күргәзмә 2 елдан артык әзерләнә. Рада, что этот проект впервые показан здесь, в маленьком городе, в Казани. Такой самый крутой, наверное, площадке России, которую мы все любим. И я благодарю и благодарю всему коллективу музея за совместную такую работу, которую мы провели целую неделю, буквально жизнь, создавая эту экспозицию. Әлфия Саргин Ильясова аеруча милли код төрле мәдәниятләрнең мифологиясы белән кызыксына. Ул сәнгатьнең һәр төрендә дә иҗат итүче рәссам. Сынлы сәнгать, графика, литографияга өстәп, боди-арт, арт-видео кебек төрләрне буйсындыра. Әлфия гомумән ул төрек дөньясына хас алымнарны куллана. Әмма ләкин менә бу күргәзмәдә ул бөтенләй икенче төрле үзен күрсәткән. Мондагы теге көчле рух һәм шул вакытны төсләр байлыгы уйламаганча китереп бирә торган. Ул бүген бөтенләй бүтән төрдә безне шакка тора. Карап торганда кичкенә генә нәфис кенә ханым эшләрендә шундый тирәнлек, көчлелек һәм мәртәбәлек ташып тора. Америкага индейцлар алтай якларыннан килгән дигән фикер бар. Аларның төрки халыклар белән охшашлыклары күп. Әйтик, җырларда һәм хәтта сүзләрдә дә бу чагылыш таба. Әни сүзе аларда ине дип яңгырый. Әти аты була. Ә кыш сүзе бөтенләй үзгәрми. Бик матур дигәнне чәчәк диләр. Безнең чәчәк кебек матур төшенчәсенә якын. Һәм генофонд охшашлыклары бар, генофонд тикшерәләрендә әле бу бәйләнешләрне ачып җибәрүче кешеләр бармак санарлык һәм бигрәк тә сәнгатьтә. Америка белән индейцлар белән бәйләнеш ул төрне халыклар дип әйтәләр, инде җирле халыклар проблемасын күтәрә торган, экология проблемасын, гомум кешелек проблемасын күтәрә торган. Менә сәнгать әгәр дә ул проблемалар күтәрә икән, милли образлар ярдәмендә ниндер башка дөньяга караш белән әгәр дә ул аны ачып җибәрә икән, димәк ул зур социаль әһәмияткә ия сәнгать булып тора.
Халыкларның үзара бәйләнеше турында беренчеләрдән булып алман галимнәре язып чыга. Шул хезмәтләргә нигезләнеп, филология фәннәре докторы, татар галиме Әбрәр Кәримуллинның «По следам одной гипотезы» дигән китапчыгы дөнья күрә. Нәкъ менә шул хезмәт Әлфия Саргин-Ильясованы әлеге проектка рухландыра да инде. Художниклар үзләренчә алар да катнаша менә бу көрәштә. Халыкларны үзләрен саклап калуда, шәхес буларак кешене саклап калуда һәм бу иҗади проект, сәнгать проекты, рәсем сәнгате проекты картиналары гына түгел. Моның төп шул фикере, төп идеясы шунда, что без бөтен дөнья айрым бер җипләр белән, тирәнтен, үзебездә белмәгән җипләр белән без бәйле. Бөтен дөнья бәйле. Рәсемнәрдә тамгалар бик киң кулланылган, алар аша фикер тирәнлеген күрәбез. Табигать күренешләре шактый. Төрки халыкларга хас мифологик образлар, кош-кортлар, хайваннар сурәтләнгән. Һәм әлбәттә, индеецлардан да, татардан да аерылгысыз булган атлар да бар биредә. Портретлар күп. Генотип буенча сез үзегездә күрәсез, бәлки, менә Латин Америка индеецларны ясаган картиналарда, киноактерларда без күрәбез, алар татарга охшаган. Картиналар үзләре төзелгән Европадагы менә традициялар буенча түгел, реализм традициясына таянып түгел. Бу иҗат өстәвенә аның мәсьәләсе Әлфиянең бик катлаулы, чөнки аныңа бит күрсәтергә кирәк бу бәйләнешне генә түгел. Өстәвенә бу центр современного искусства. Монда җирдә ул заманча рәсем сәнгате иҗат итә. Әлеге күргәзмә Татарстан дәүләт сынлы сәнгать музееның заманча сәнгать галереясында 2 катка урнаштырылган. Рәсемнәр белән 17 июльгә кадәр танышырга мөмкин. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, алга таба сезне ниләр көтә? Хәзер белербез. Шүпрәленең Яңа Кәкерле авылында яшәүче Миңнулла ага Зәйнуловның алтын куллары. Менә үзем ясаган фурганка, менә шул элекке строгальняларым шул иде. Томскиның Первомайск районында татар мәдәнияте көннәре. Говорим о традициях, об обычаях, естественно, костюмы. То есть дети полностью погружены вот в эту тематику нынче, весь лагерный сезон. Алмата шәһәрендә Сабантуй бәйрәме узды. Аралашып йөрибез, ушы бәйрәм аркылы, Аллага шөкер, ушы көннәргә җиттек. Ул һәр көне иртән кичен амбардагы мал-туарны карый, бакчада эшли һәм остаханәдә кул эшләре белән дә шөгыльләнә. Алай гына да түгел, электр пычкысы белән мунчага утында әзерли әле. Сүзебез Шүпрәле районы Яңа Кәкерле авылында яшәүче 90 яшьлек хезмәт ветераны Миңнулла ага Зәйнулов турында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин аның янында булып, хезмәт тәмен һәм яшәү ямен белеп, гомер итүнең серләре белән танышып кайтты. Әле без килгәндә дә Миңнулла абый өендә түгел. Ул үзенең иң яраткан урыны. Үзе әйтмешли мастерскойында кайнаша иде, янәшәсендә оныклары да. Рилсәтәйдән калган йорттан алып чыктым. Миңнуллар туздыра башлады. Братка кирәкмәде. Дружба белән кем эшли? Үзем эшлим. Утын кисәм бөтен паралдыларын, артыкларын весь. Шуннан да Миңнулла абый кеше яшьтән үк хезмәт сөючән булып үсә. Алай гына да түгел, аның кулы сабый чактан үк эшкә килеп тора. Нәрсәгә тотынса да җиренә җиткереп, кеше сыкланырга итеп эшли. Менә үзем ясаган фурганка, менә шул элекке строгальняларым шул иде. Үзем ясадым. Лишний бу дүрткә ярган иргә булмаса ярамый. Ярыла, бу моны ярыламый. Тимер агач эшегенә түгел, балалары өчен киез итекләрендә үзе баса. Искерсә аларга алтан сала. Үзем ничә ел тып салып кидем. Бу 20 яшендәге баскан кизитекме. Елына 1-2 генә киям, өченче раз тып салып, менә шпилка кагып. Ул бик әрсез иде, бик эшчән иде. Ул бернинди дә эштән нитеп тормый иде, базанып тормый. Балта кирәкме, пила кирәкме? Кирпет сугарга кирәк, милгәре без кирпет суга идек, ярдан ташы идек кирпет. Нинди генә эшләсәк тә
Ул безнең беренче командирыбыз иде. Üçüncü балалары Румзияның да хәтерендә балачакның бик күп хатирәләре сакланып калган әле. Бу урындык минем белән бер елгы әти мине школга шунда өйрәтте. Таяклар сызып утыра идек. Менә бу лампаны шулай куйдыра иде ул. И әти мине таяклар үзе беренче ясады, өстәленә ут юк иде безнең. 62 ел уже бу урындыкка менә әти миндә әти дә картайды, урындыкта картайды, нутыма тора. 1954 елда Миңнулла абый авылдашы Фәүзия апа белән гаилә корып җибәрә. Бер артлы 6 балалары туа. Кыз сырарга барган көннәренең кайбер мизгелләрен ул әле дә күңелендә саклый. Başkada bulup anasına vardık da süleştik de kattık. Şulay ittiriş ol süleştik de aldık da kattık. Çanağa oturup İkevden ikev. Şul bir kürsü vardı. Durat dva yürüne. Şulay inip yaşap kaldık. Biz мастерскойда йөргән арада Миңнулла аганың туган көненә багышланган аш мәҗлесенә туганнары, авылдашлары да килә башлады. Бик акыллы кеше, бик төптән уйлаучы кеше, һәр вакытта да кешегә ярдәмчел кеше. Менә аңа, наверное, шул ярдәмчеллеге хакында Алла Тәала шундый озын гомер биргәндер дип уйлыйм. Әлбәттә инде 10-нчы дистәне ваклый башлаган ил агасы, авылдашлары әйтмешли эш атасы турында сөйләүчеләр, аңа кагылышлы истәлекләр белән уртаклашучылар байтак булды. Ул һәр вакытта да итагатьле, тәрбияле, мәчеткә һәр вакытта да килеп намаз укып йөрүче кеше буларак без аны бик нык хөрмәт итәбез. Сүздә юк, 90 ел эчендә Миңнулла бабай күпне күргән, күпне ишеткән, байтак авырлыклар, югалтуларда кичергән. Узган елны улы мәсум вафат була. Бүген ул килене Фагыйлә тәрбиясендә яши. Мончасында үзе керә, Аллага шөкер. Каждый җомгага каршы безнең куйган. Җомгага бармый, ул шахырмыйса, Аллага шөкер, күзлек кимияте. Күзлек кiyeydi, яшь вакытында. Күзлек кия, аның күзләре җайланды. Аллага шөкер, ул күзлек белән укымый. Ни кызганыч, сау сәламәт килеш 90 яшькә җитү күпләргә насыйп булмый шул әле бу дөньяда. Яңа кәкрелдән Миңнулла ага шул сирәкләрнең берсе. Аллага шөкер, бүгенге көнгә шулай яшәгән. Әтәй колхозга кирдем, син тугаз дияйди. Min 90'ga иткәч колхоз бетте хәзер. Чүпрәле районнан Рамисафин татарлар. 2022 ел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы. Шул уңайдан Томск шәһәрендә җәйге ял лагерында тәрбиячеләр балаларны өлкәдә гомер итүче халыкларның гореф-гадәтләре, йолалары белән таныштыра. Татар халкының бай тарихы, мәдәнияте ял итүчеләрне битараф калдырмады дип җиткерә җирле хәбәрчебез Елена Софиулина. Если кто уронит эти яички, вы понимаете, что они все тут разольются, вот этой команде придется мыть полы полностью. Беренче май бистәсе мәктәбендә 1000гә якын укучы белем ала. Җәйге лагерь планына татар мәдәнияте көннәрен үткәрү турында тәкъдим кергәч, тәрбиячеләр үз көчләре белән генә моңа ирешә алмаячагын аңлыйлар. Өлкә татар мәдәнияте үзәгенә мөрәҗәгать итәләр һәм менә зур автобус тулы татар дөньясын тәкъдим итүчеләр беренче майда. Говорим о традициях, об обычаях, естественно, костюмы. То есть дети полностью погружены вот в эту тематику нынче, весь лагерный сезон. 4 раза работаем красной ниткой. Последняя нитка, это будет у нас наш пояс, гашник. Мы изготавливаем куклу, ворону, курган, которая несет на своих крыльях весну и несет хорошее настроение. То есть это птицы, которые самые последние улетают, унося душу осени и лета. И прилетают самые первые, открывают весенний период. Урыс балалары тыңнасыннар, нинди матур татар җырлары бар. Сделали акцент на том, что татарский орнамент несет в себе именно растительный узор. И когда гости приехали и еще раз об этом сказали, показали вот сапожок, и по трафаретам дети обводили, а потом еще сами раскрашивали, я думаю, в душе останется и в памяти. Мондай традицияларның тере җибе булуын кайгыртучылары хезмәт куйганда, алар кипмәстә, üzülмәстә.
Томск өлкәсенең Первомайка бистәсеннән Елена Сефюлина, татарлар. Сабан туе Татарстанның барлык шәһәрләрендә һәм авылларында гына түгел, башка төбәкләрдә, хәтта чит илләрдә дә көтеп алынган, зурлап билгеләп үтелә торган бәйрәм. Бу көннәрдә Алмата шәһәрендә дә Сабан туй бәйрәме узды. Чарада осталар шәһәрен күрергә, татар милли ризыклары белән сыйланырга һәм халык уеннарында катнашырга мөмкин иде. Толырак үз хәбәрчеләребез. Сабан туе бөтен җир шарында яшәгән татарлар өчен иң зур, иң ямьле бәйрәм булып санала. Моннан тыш, Казахстанда торган башка милләтләр тарафыннан да ул яратып кабул ителә. Бу көннәрдә Алмата шәһәрендә бәйрәмгә җирле халык һәм чит илләрдән дә килгән кунаклар күп җыелды. Без килдек Мәскәүдән. Афишаны күрдем дә, айттым малайларыма, без обязательно барабыз шундый матур мероприятиягә. Внукам объясняла, что обозначает этот праздник и с чем он связан. Еще хорошо транслируется канал ТНВ в Казахстане, и люди как-то не забывают язык, видят традиции. Сабан туй ул очрашу, яңалыклар, планнар белән уртаклашу урыны. Һәм бүген дә бәйрәмдә чираттагы Европа-Азия тынычлык һәм татулык халыкара маршы турында игълан ителде. Ул рухи мәдәният үзәкләренә хаҗ кылуга нигезләнеп, төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштерүгә юнәлдерелгән. Всемирный конгресс татар уже не первый раз поддерживает наши международные марши мира и согласия. И представители этих национальных культурных центров в Румынии, в Болгарии, в Греции принимали участие в предыдущих маршах. Ну а сейчас мы проводим марш мира и согласия Европа-Азия, его первый этап. Бу юлы Алмата шәһәрендә Сабан туй Family паркында оештырылган һәм 2 майданчыкка бүленгән иде. Берсе бәйрәм концерты һәм бию өчен сәхнә, ә икенчесе халык уеннар һәм милли ризыклар күргәзмәсе өчен. Бүген бәйрәмгә Сабан туй бәйрәменә без татар ризыкларын әзерләдек. Менә бу чак-чак татар ризыгы, бу губадия, бу өчпочмак, кыштыли, кыстыбы әзерләдек безнең килгән кунакларга. 1, 2, 3. Бүген Сабан туйда милли ярышлары да күп төрле булып, бик үзенчәлекле итеп оештырылган иде. Алар арасында кул көрәштерү, аркан тарту, капчык белән көрәшү, бик кулга башына үрмәләп менү һәм борынгы заманнардан ук билгеле уен ходуляда йөрү. Һәр кем үзе теләгән ярышта көч сынашып, бүләкләр алды. Кемнәрдер көрәшчеләргә дәрт биреп, алар өчен җан атып торды. Өлкәннәр үз тәҗрибәле белән уртаклашты, ә кичкенәләр өлкәннәргә бәйрәмнең һәр мизгеленә ничек күңел белән сөенергә кирәклеген күрсәтә алды. Бүген без Сабан туйга бөтен гаилә белән килдек. Бик матур, бик күңелле уздыра. Сөйләп йөрибез, аралашып йөрибез. Ушы бәйрәм аркылы Аллага шөкер ушы көннәргә җиттек. Хочу выразить огромную признательность гостям из Республики Татарстан за прекрасную организацию праздника, за веселые песни, за атмосферу. Бәйрәмне менә шулай колачлап, һәр кем сакланырлык итеп уздыру, игенчене, терлекчекне, өстәлләребезне икмәкле итүчеләрне данлау, милләтебезне саклау, тарихыбызны барлау ул. Бүген бик күңелле көн булды. Менә көндә җылы булып, 37 градус эссе булып тора, һәм яңгыр да юк. Шундай чын ихлас күңелдән каршы алдылар, җырладылар, биеделәр. Күңелен таптык дип уйлыйбыз. Сабан туй бик күпләрне очраштырып, күрештереп кенә калмыйча, тагын бер елга җитәрлек көч дәрт өстәгәндер дип тә ышанасы килә. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Алмата шәһәре, Казахстан. Тапшыруыбызны Рауил Фәйзуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Мәгълүм, дөнья көтү заман өчен файдалырак телләр бары да. Тик шунысы хак, фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин яшәгез.